Менә безнең яна машиналар, biz монда оргсинтезның полиэтиленнән пластик шишәләр ясыйбыз. Татарстанның Нәфис Косметикс оешмасы 1855 елдан бирле эшли. Бүген алар кер юу порошогы һәм гелләре, савыт-саба юу сыйкчалары, кер юу машинасы өчен таблеткалар җитештерә. Республиканың тормышын тәэмин итүче 309 предприятие исемлегенә керә. Заводта эшнең һәр этабы автоматлашкан. Мисал өчен биредә сез инде әзер продукцияның тартмаларга урнаштырылуын күрәсез. Моннан әлеге тартмалар складка, складтан сәүдә үзәкләренә таратыла һәм товар җитәрлек диләр белгечләр. Россиядә мондый сыйкча һәм порошоклар ясый торган 3 зур оешма бар. Берсе Американыкы, икенчесе Германияныкы, өченчесе үзебезнеке. Беренче икесе Россиягә карата санкцияләр шартларында җитештерү күләмен киметергә мөмкин. Бу хакта РБК язып чыкты. Әгәр шулай була калса, бу атнада безнең компания Россия халкын тулысынча товар белән тәэмин итәргә әзерлеген белдерде. Һичшиксез җитештерүдә шикел шимавы да кулланыла. Ләкин якын арада без аны үзебездә җитештерелгән шимал һәм материаллар белән алмаштырырбыз дип ышанып калам. Заводтагы җитештерү машиналарының күбесе Италиянеке. Рецептлардагы катнашмаларның 15% моңарчы чит илдән кайтартылган. Конечно, есть проблемы с обеспечением, с запчастями. Әлбәттә, запасчаслар белән тәэмин итүдә проблема бар, әмма без аларны Россия базарында да табарга тырышабыз. Безнең машина төзелеше тармагы запчасть проблемасын гына хәл итә ала. Ягъни импорт детальләрне үзебезнеке белән алыштыру эше әкренләп көйләнә. Рецептлар өчен кирәкле катнашма һәм чимал белән Татарстанның нефть химиясе кластеры булыша алыр иде дип өметләнәләр. Предприятие бу мәсьәлә белән химия оешмаларына мөрәҗәгать иткән инде. Калганы вакыт эше. Импортозамещаемость, в принципе, возможно в России. Процентов на 80, да. Санкциялар кертелгәнче Яшел Үзәннең фанер мебель комбинаты продукциясенең 70%-ка кадәр өлеше чит илгә китә торган була. Италия, Венгрия, Германия, Дания, Польша, Словения. Хәзер 100% эчке базарга эшләячәкләр. Комбинатка чимал көн саен кайтарыла. Ул үзебезнеке, димәк, аңа кытлык юк. Башта бик курыктык. Аннары руководство җыеп әйтте безгә курыкмагыз, эшегез һаман булып тора, партнерлар бар, табабыз, эшлибез. Курыкмагыз, нервланмагыз дип әйттеләр инде. Килеп туган хәлдән соң көнбатыш компанияләре Россия базарында эшләүне вакытлыча туктатты. Шуларның берсе IKEA. Яшел Үзәннең фанер мебель комбинаты моңарчы Казандагы IKEA кибетен товар белән тәэмин иткән. 10% товар урындыклар һәм өстәлләр шунда җибәрелә торган була. В настоящее время мы Без хәзер башка кибетләргә зур челтәрләргә чыгабыз. IKEA өчен әзерләнгән товарлар Россия базарына узатылачак. Хезмәткәрләрне кыскартырга җыенмыйбыз, киресенчә, җитештерү күләмен арттырырга уйлыйбыз. Россиядә чит илдән кайтарылучы товарларны үзебездә җитештерә башларга кирәклеге турында беренче тапкыр моннан 10 ел элек сүз чыкты. Кайбер белгечләр әйтүенчә, ул акрын барган. Мы давно уже много лет подряд слышим по телевизору, что импортозамещение не сходит с экранов телевизора, там радио, везде давайте заниматься. Безусловно, темой импортозамещения занимались. Шул ук вакытта икътисадта капма каршы күренеш барган. 2014 елдан чит ил технологияләре һәм чималы белән эшләргә теләүчеләр саны арткан. Бу аңлашыла. Заманча дөньяда интеграция күренеше көчле. Айруча җайланмалар базарында без чит илнекенә бәйле. Сораштыру күрсәткәнчә, 2015 елда Россия компанияләренең 30% гына үзебездә ясалган җайланмаларда эшләргә теләк белдергән. 2017 елда андыйлар саны 7% гына калган. Сәбәбе бездәге аналогларның сыйфаты канәгатьләндермәү. Кайбер белгечләр әйтүенчә, бүген Россия сәнәгать тармагының 90%-ка кадәр өлеше төрле дәрәҗәдә импортка бәйле. Бу нефть-газ секторы, машина төзелеше тармаклары, аларга кирәкле компонентларны көнендә алыштырып булмый. Бездә бик күп бар предприятиеләр, эшмәкәрләр, аларның продукциялары чит илдән килә торган товарларга, комплектующийларга барысына да бик каты бәйләнгән. Беренче чиратта билгеле КАМАЗ. Шулай ук бүтән башка зур предприятиеләр. Ләкин кеше һәм урта бизнес эшмәкәрләре шул ук хәлдә безнең. Бүгенге көндәге шартларда безнең эшмәкәрләр ничек тә булса, алар үстенә төшкән проблемаларны беренче чиратта үз хәлләре белән хәл итәргә тырышалар, үз көчләре белән хәл итәргә тырышалар. Эзлиләр үзебезнең илдә чыгарыла торган товарларны. Әмма ләкин бөтенесе дә бер көндә эшли торган эш түгел. Вакыт кирәк. Әйтик, КАМАЗ заводы К4 һәм К5 буыны машиналарын җитештерү күләмен әлегә киметәчәге турында әйтте. Аларны складта запаслар җиткәнчә ясаячаклар. Яңа елның гыйнварыннан чит ил компонентларыннан башка җыю бурычы тора.
В связи с тем, что сейчас все российские автомобильные компании... Хәзерге вакытта Россиядәге барлык автомобиль заводларында да чит илдән детальләр кертү буенча кыенлыклар барлыкка килде. Шуңа күрә без акрынлап К3 моделенә күчәргә булдык. Ул тулысынча Россия детальләреннән генә тора. Берничә ай дәвамында шулай эшләрбез. Шул ук вакытта чит ил детальләренә алмаш эзләячәкбез. Ярты елдан соң К5 буын автомобильләрен кабат җыя башларбыз дип өметләнәбез. Мне очень понравилось, как Татнефть. Миңа менә Татнефть әзерләгән эш планы ошады. Ул эшлештән тора. Берсе хәзер кичектергесез кирәкле компонентлар. Россия территориясында импортныкын алыштырырлык 42% тапканнар да. Икенче этап дустана илләр белән элемтә. Кытай, Һиндстан, Белоруссия. Хәзер безнең предприятиеләр тиз кирәк булган товарны шушы илләрдән эзли. Өченчесе ашыгыч рәвештә кирәк булмаганны Россиядә ясый башлау. То, что все-таки нужно производить в России с подготовкой производства совсем. Шул рәвешле зур предприятиеләрнең менә шундый юл карталары әзер. Анда һәр позиция аларның нинди вакыт аралыгында кирәклеге язылган. Потенциаль тәэмин итүчеләр белән килешергә дәүләт ярдәм итәчәк. Бер яктан кризис безнең бөтен мөмкинлекләребезне киңәйтә торган вакыт. Шушы хәлдән файдаланып калырга бик зур мөмкинлекләр туа безнең эшмәкәрләргә. Аларга беренче чиратта кирәк информация. Иң кирәк нәрсә, күпме кирәк, кайчан кирәк. Ә моны исә республиканың былтыр ачылган маркетинг күзәгендә белергә була. Аның бурычы санкция сәбәпле базардан киткән тәэмин итүчеләргә алмаш эзләү. Тагын бер юнәлеш Россия завод-фабрикалары тәкъдим итүче товарлар. 1 миллионнан артык номенклатура. Шуның 120 меңе Татарстанныкы. Димәк, кем нәрсә тәкъдим итә ала, шул каталогка эләгеп була. Эшмәкәрләргә исә кирип үзенә кирәген табырга мөмкин. Рания Абдрахманова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы.